Яшьлек спорт комплексында узган ГТО бәйгесендә район һәм авыл мәктәпләреннән 15 команда көч сынашты. Команда составында 2 егет һәм кыз катнашты. Укучылар узынлыкка сикерү, йөгерү, идәннән күтәрелү һәм башка спорт төрләрендә физик мөмкинлекләрен сынады. Беренчедән инде укучыларның сәламәтлеген тикшерәбез. Анда бит үзендә нормативлар бар инде. Шул норматив нигезендә бронза, серебро һәм алтын медальгә таләпләрне үтиләр алар. 11 класс укучылары хуны тамамлагач, институтка кергәндә, инде вузларга кергәндә, алардан шушы алтын значок биргән удостоверение тапылсаң, общий баллга 5, кайбер җирдә 8 баллда өстиләр. Аларның йөк результатларына. Без инде көндәлек тормышта һәр вакытта спорт белән шөгыльләнергә тиеш. Спорт дигән сүз инде физкультура белән дә, иртәнге гимнастика, йөгерүләр һәм башка күнегүләр ясарга инде. Сәламәт тәндә сәламәт акыл, һәрберегезгә сәламәтлек телим. Бу ярышлар физик мөмкинлекләрне тикшерү генә түгел, ә катнашучылар өчен көндәшлек рухын күрсәтүгә дә яхшы мәйданчык булды. Киеренке бәйгедә Әмәкәй мәктәбе спортчылары җиңүчеләр булды. Мен Солаус Мөхәммәд мәктәбендә укытам. Спортны кичкенәдән бик яратабыз. Катнашырга дип бүген ГТО ярышларына килдек. Үземнең команда белән ала бирсә, яхшы нәтиҗәләр күрсәтергә дип уйлыйбыз. Мен бик яратам спортны. ГТОны 10-нчы тапкыр бирәм. Бик яхшы бирәм. Спорт төрләрен яратам. Һәм тагын күбрәк барасым. Әмәкәй укучыларына җиңү ГТО Бөтен Россия физкультура спорт комплексы фестивалендә катнашу мөмкинлеген бирде. Ярышлар Казанда үтәчәк. 2нче урында Мөслим лицее, Мөслим урта мәктәбе 3нче урынга лаек булды. Ярыш йомгаклары буенча җиңүче командалар Татарстан Республикасы Мөслим муниципаль районының ГТО тест үткәрү үзәге грамоталары белән бүләкләнде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.